Тизден, кардаштар, христиандардын Мәккеге сумуу күндөрү башланасак. Бир яктан бул шул христиандардын байрамы, икинчи яктан бул кайсы бир ахмактардын байрамы. Мен ахмактар деп кимди айтам? Мана Казакстандан, Татарстандан, Башкортстандан видеолар жиберелер. Биздин татар, башкорт, казак егиттери шул Мәккеге хикера битинде. Бул еренис көрүнүш. Бул ахмактардын иши, баштары бүтүнлөй иштемеген кишилердин уйыны. Улар буны нисектир уйын гана айтып күрәләр ул. Бәлки белмәйм, Алла Таала ярата дип уйлайдар микән шундый нәмәләрне. Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаху алейхи ва саллям килгәндән һуң бердән бер дөрес дин калган, ул ислам дине. Ана шул ислам диненнән ситкә китү, ул христиандардын, яһүдтәрдин артынан иярү. Бер хадистә әйтелгән бит инде, һез уларның арттарынан адым-адым иярәсәкһез, уларга охшарга тырышасаксыз диелгән мәгънәләр бит. Хатта кесәрткенең аяһына кирип китһәләр дә, һез шунда кирип китәсәксез дигән Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям. Шуннан сахабалар аптырап торган, ул кемнең юлын тотасактар мусулмандар? Яһүд менән христиандардыңмы? Дип сорагас, Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям, "Ә кем тагын?" дип үзелә сорау биреп куйган инде. Тагын кем булсын? Мана хәзерге заманда ул кем Мәккеге хикерә, ана шул кесәртке соқорына кирип киткән кеше дәрәҗәһендә инде. Ысынлап та шуга тым куркыныс бер нәмә бит инде, бит. Күпме видеолар булды. Былтыр мана мин үзем мәсәлән икәүле генә күрдем. Береһендә теге катын хикереп боз астына кирип китәләр, юк сыкмай. Икенчесендә бер украин егете шулай тигез генә урынна инде Мәккә эшләй дә хикерәлә сыкмай. Ана шул үзен мусулман дип ханаган берәй башкорт мәсәлән шундай Мәккәгә хикерһә һәм сыкмаһа, ул адак Алла Таалага нимә дип әйтер икән? Әйтелгән бит инде, кем нинди хәлдә үләсәк, ана шундый хәлдә тергезеләсәк диелгән. Бит. Һине тергезгән вакытта ана шундый хәлдә төресик менән христиандардын ниндидер гыйбадәтен тырнак астында, бит. Үтәп һин Алла Таала алдына килһәң, һин нимә дип әйтер икән? Ана хатта бидгат кылган кешеләрдән, бит, барыбер уларны кайсы вакыт теге ахмак дип әйтергә ухаттан тел әйләнмәй. Чөнки улар әйтә, безнең ата-бабалар ошылай эшләй торгайны. Уларның теге ухаттан белемдәре юк, ләкин улар барыбер ошо бидгатты, кардашлар, ул безнең диндән дип уйлап эшләй. Бидгаттар күп бит инде, бит. Ләкин улар уйлай, мана ислам динендә шулай кушылган, Коръәндә шулай язылган. Әйтәйек теге яназа көненә килгәндә бер-берегезгә сәлам бирмәгез, онда көзгүне ябып куйгыз дип. Хатта ана шундый тузга язмаган нәмәләрдә эшләгән кешеләр дә улар барыбер нисектер ошоны ислам диненнән дип уйлай. Шулай бит. Уларда нисектер аңлап була. Димәк, уларда нисектер теге алдаткандардыр, дөрес мәгълүмат бирмәгәндәр. Кемдер, димәк, мулла булһа яңылыш аңлаткан. Бұл кешеләрне алдаткандар ислам динендә шулай дип. Ә менә Мәккәгә сунган кешеләр улар белеп тора бит инде. Бәләкәй сактан улар беләләр. Бұл мусулмандардыкы түгел, христиандардыкы. Хатта теге Татарстанданны ебәргәннәр, Мәккәне эшләп куйгандар ай итеп, бит. Шунда әйтәләр бит инде. Мана христиандардыкы ябай Мәккә, ә без мана мусулмандар өчен мана шулай ай итеп эшләнек дип. Мана ахмаклыкның ахмаклыгы инде. Мана тиздән шундый нәмәләр башланһа, бит. Кешеләргә аңлатыгыз. Әгәр һин барһаң, бит, бел, әгәр һин ошлай теге вакыт үлгән кешеләр мак үлеп калһаң, һин Алла Таала алдына, бит, бик насар хәлдә барасаҡһың. Һин үлмәнең. Мәсәлән, йома көнендә сәждәлә, Коръән уку торганда үлмәнең. Һин үлмәнең башка гыйбадәттә, ураза тотып түгел. Христиандар артынан югереп, ана шул кесәрткә соқорына кирдәй булып, бит, Мәккәгә хикереп, ана шулай үлдең. Әгәр үлһәң, бит, һин Алла Таалага бер нәмә лә әйтә алмаң. Шуга аңлатыгыз, кардәшләр. Бу көлке түгел. Теге хикергән булалар, ул көләләр, теге ил агайдары барып төшә бит инде, бит. Ниндидер түрәләр. Түрәләр дә ахмак, субханалла. Не, тура ахмак була алмаймы? Киренсә кай вакыт ул. Ана шул ахмактың ахмагын куеп куялар бит инде, тура әйтеп. Шулар тагы күрһәтеп теге Инстаграмга куеп, телевизорга куеп, һаман халыкты дуракаталар бит инде. Шуга кардашлар, мана шул Мәккәгә хикерү гадәтен, бит. Белә күрә христиандардын гадәте. Бидгат кенә түгел, күфер кылган кешеләрне хакларга тырышыгыз, аңлатыгыз.